İsmail Hakkı Bursavi, Ruhul Beyan, Hikayeler hem Nasihatler. İzgi Kur'an'ın bik küp tefsirleri var, ama Ruhul Beyan kibikleri başka mügayin yoktur. Bu köngülnün en nişke kıllarında tibrete alırlık bik matur hikayeler hem nasihatler jayılması. Әлеге eserinin uzunşeligi, Kur'an ayetlerinin мәгънәсен яки шушы ayetlerden çıkan neticelerini anlata turgan kıssalar getirilüwi. Munda iske alıngan vakigalar uylandıra, özebizning gamellerini elekkegi kişilerning yaşaw rewişi bilen çağıştırırga hem gibretlenirge itere. Үзеңне шулай ялыктырмасаң иде. Бер тақва кеше булай дип сөйли. Минем олы яшьтәге күршем бар иде. Бер туктаусыз гыйбадат кылудан ул бик нык ябыкты. Бер юлы мин аңа булай дип әйттем. Үзеңне шулай ялыктырмасаң иде. Бераз ял итеп алырга ярамыймыни соң дидем. Ул: "Эй, шәйх, әгәр мин үз нәфесемә карата йомшаклык күрсәтсәм, ул мине Аллаһының ишекләреннән ерак айтачак. Гыйбадат кылуда кылган тырышлыкларыма карамастан, минем шул хәтле лайыклы гамәлләрем юк. Әгәр мин гамәлләремнең санын киметсәм, минем хәлем ничек булыр?" дип әйтте. Насихат. Үзенең нәфесенә юл куючы, Аллаһының әмерләрен үтәмәүче, тыелган гамәлләр башкаручы кеше кабер газаплары, хисап, сыйрат күпереннән чыккандагы авырлыклар белән ялгызы кала. Кеше булдыра алганча күп гыйбадәтләр кылырга, әмма аларга игътибар бирмәскә тиеш. Ягъни кеше мин шул хәтле гыйбадәт кылам дип үз-үзенә масаймаска тиеш. Ruhul Beyan kitabından.